Biz sizne şın көңілден Şuшы bütün dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti binasında selamlıyız. Şahsen Nadinoş isiminden de biz şuшы Tatar Tili Ham Edebiyatı okutuşları bitminde şulay bit. Türlü predmet okutuşları. Şuna göre biz yoldan neler edilsin bilen desleşken vakitte da Min özüm әлде Конгрессқа қатылы bir yıldan artıq Мәғариф Фән Министрлігінде эшләгән иде şu төбәкләр буенча. Һәм бик активлардан булып, шушы Свердловский өлкәсе иде безнең. Безнең ялгышмасам, мәктәпләр советының рәисе булып торасыз. Шулай бит? Хәзер юк инде, әйе торган идем. Чөнки ул менә бердән-бер ул совет шушы Свердловский өлкәсендә эшләп килә иде. Башкаларга үрнәккә китергән идек без. Biz indi менә siz Казанда kimler birinci mərtəbə? Min birinci. Şulaymı? 2, 3, 4, 5. Менә biz кайсы гына вакытта килсәгез дә менә шушы игътибар итеп үзегезгә сеңдереп калыгыз шушы бинаны. Biz менә Каршыда гына министрлар кабинеты, президенты бүлмәсендә эшләгә, менә һәм Татарның мәркәзәге дә Казан дип әйтәбез икән. Казанның үзәге, инде ул әлбәттә Кремль йөрәге, һәм менә шушы Дөнья Татар Конгрессының бинасы бөтен татарлар өчен дә безнең бүгенге көнгә әгәр дә без 8 миллионга якын татар дибез икән, аның 30% гына Татарстанда, 70% читтә Казаннан, Татарстаннан, һәм безнең ялгышмасам Свердловск өлкәсендә 150 меңнән артык татарыбыз бүгенге көндә 200 меңнәргә хәтле ялгышмасам. Шуңа күрә менә безнең бүгенге әгәр дә Дөнья Татар Конгрессының проектын сез әгәр дә игътибар итсәгез, biz яшьләр белән дә без менә татар теле әдәбияты укытучылары һәм гомумән укытучылар белән милли мәгариф белән шулай ук без елына 2 мәртәбә татар эшмәкәрләрен җыябыз, чөнки бүгенге көндә әгәр дә без авылларны саклыйбыз дип әйтәбез икән, ул эшмәкәрләр аркылы гына була. Шуңа күрә бөтен Россия күләмендә татар авыллары эшмәкәрләре җыены, декабрь аенда һәрвакыт Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы, эре бизнес вәкилләрен, татар дини әһелләре форумы һәм менә инде мин юкка гына бүген сезнең белән очрашуга КТР рәис кызын Идрисовны чакырмадым. Ул безнең бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасының җитәкчесе, Ак Калфак оешмасы җитәкчесе. Сез инде барыгыз да хәбәрдәр. Безнең апрельнең 13, 14, 15 чираттагы 5-нче бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы. Аның билгеле менә бу өлкәдә ул әле сезгә сөйләп китер. Проектлары да бар, эшчәнлеккә дә бәйле. Мин аңарга аерым сүз бирермен. Инде сез безнең бүгенге көндә бүген 12-нче гимназиядә татар кызлар гимназиясендә булдыгыз. Татар гимназиясендә Лили Марсыннан да хәзер директор инде ул шалтыратып хәбәр бирде. Һәм балалар бакчасында. Шулай бит. Безнең әлбәттә бүгенге көндә менә сез инде бездә мәгариф өлкәсендәге хезмәткәрләр бигрәк тә менә Дөнья Татар Конгрессы бик зур игътибарны Мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергәлектә милли мәгарифкә юнәлтә. Шактый гына салыгына эшчәнлек бар. Әлбәттә мәсьәләләр дә шактый актуаль һәм шактый гына мәсьәләләрне дә хәл итәсе мәсьәләләр бар. Чөнки без бүгенге көндә әгәр дә татар мәдәни компонентлы мәктәпләр дип әйтәбез икән, ул безнең шушы стандартлар нигезендә 3-нче модуль нигезендә максималь 3 сәгать укыту турында сүз бара. Монда мәктәп директорлары бармы? Бар. Бүгенге көндә. Менә сез кайсы мәктәпнең? Азул. Ничә сәгать укытасыз? 3 сәгать менә максималь. Менә димәк ул чын инде региондагы татар мәктәбе. Чөнки безнең кайбер төбәкләр күз боярга мөмкин. Чынлыкта менә бу стандартлар нигезендә без инде 3 сәгатьне укытып була. Аны безнең Свердловскийдагы вәкилебез Нәтүрәт Садриев үзе дә катгый рәвештә ул таләпне куйган иде һәр дин әдрисенә. Шулай бит безнең киңәшмәләрдә, очрашуларда. Шуңа күрә менә безнең Энгель Фаттахов министр булып килгәчендә, премьер-министр урынбасары да ул да сездә шулай ук Свердловск өлкәсендә булды, очрашуда булды. Ул инде бүгенге көндә менә сез әйткән заявкалар нигезендәге дәресләр белән тәэмин итүдә, методик ярдәмдә безнең Мәгариф министрлыгында аерым шушы төбәкләр белән эшли торган
сектор эшләп килә. Юлия Фәрхәт Мусина. Әле аның белән очрашуда булдымы аның белән? Юк, иртәгә була. Юкмы? Дөнья студиясының хезмәткәрләре Марсел белән Рәфис, сез әле бүгенге менә бу очрашуны интернетта да күрәчәксез. Материалларга буларак һәм үзебезнең Татар сызыкча congress.org сайтыбызда эшләп килә. Безнең менә тулысы белән безнең турында мәгълүмат менә шушы сайтта. Хәзер инде менә Кадир Рәисне сүз сезгә. Хәерле көн, исәнмесез? Мин инде әйтеп китлегәнчә, шул Татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе. Менә ноябрьдә Алла бирсә 5 ел була. Бу оешманы җитәкли башлаганга һәм аның июльдә 25 елы була. Ак Калфаның оешуына ул 92 елның июлендә оешып киткән. Һәм инде аның җитәкчесе башта Роза Туфетулова, сез Сөембикә журналын беләсез инде элекке. Азат хатын журналын, Сөембикә журналы булганда да ул эшләде. Аннан соң Камәрия Зиннуровна, икенче мәктәп гимназия, татар телендә генә укыта торган мәктәп ул безнең монда. Аннан соң Мөхәммәд Шинаризида, ул фән докторы, безнең рус теле федерал университетының рус теле бүлеген җитәкли. Бүгенге көндә кафедра мөдире. Һәм аннан соң инде миңа эшли башларга туры килде. Менә 5 ел була эшли башлаганга. Иң беренче без эшне башладык инде оешмалар төзүдә иң беренче Татарстаннан. Менә үзем эшли башлаган чорында мин җавап бирәм инде. Чөнки Татарстанда үз караныгы кайнатмыйча башка төбәкләр белән эшләү мөмкин түгел дигән фикердә мин үзем. Һәм чынлап та ул шулай булып чыкты да. Хәзер менә безнең Татарстаныбызның 43 районында да, ләкин мин әйтмим, безнесе бер тигез эшләр дип торучы эшләгән район җирлекләре бар, ләкин бик әйбәт эшләгән районнар бар һәм безнең төп максат милли аңны үстерү. Милли аңны үстерү. Ул өлкән кеше, ул яшь кеше, ул урта буынмы безнең, балалармы? Иң төп максат безнең милли аңны үстерү. Милли аңны үстермичә торып, татар теле өйрәтәбез, тегесен эшлибез, монысын эшлибез дип, күкрәк кагуда мәгънә юк. Милли аңны үстерү нәрсәдән тора? Менә шушы милли аңны иң беренче без килеп инде милли киемнәрне кия башлау. Менә күрәм, монда да безнең Свердловскида инде мин әйтмим, хатын-кызлар оешмасы бик актив эшли дип. Анда бер бик юк әле Свердловскида. Ләкин шулай да сезнең икенче төбәкләр бар, Салават, аларның ансамбльләре бар. Менә анда ачылып башланып китте. Алар әйбәт алып китәчәкләр. Мин аларга чын күңелдән ышанам. Чөнки мәдәни министрлыгында эшләгәндә ул халык белән эшләгән бар минем. Алар бик актив халыклар. Һәм әйбәт китәр дип уйлыйм. Хәзер районнарында бөтенесен җыеп, үз районнарын, башта үз районнарына башлар, аннан бөтен Свердловскига җәелдереп китәбез. Оешып китте, шунысын әйтәсем килә анда да. Һәм безнең бүгенге көндә 475 оешмабыз бар. Бу бөтен дөнья буенча дип әйтәм, чит илләрдә, регионнарда һәм Татарстаныбызда. Бик активлык белән үсәләр. Менә бүгенге көндә дә Дагестан, Азәрбайҗан, Казакстанның Астана, менә шушы 2 ай эчендә ничә оешма оештырып куйдылар. Тиз оешмалар, чөнки ул бик кирәк. Минемчә, хатын-кыз инде аңлап эшли торгандыр дип уйлыйм, һәр бер җирлекнең хатын-кызы. Иң беренче нәрсәдән башладык дип әйтәм, без икенче форум безнең 7 ел элек үткән булган, менә безнең икенче форум үткәнче. Һәм аннан тукталып торган, аннан соң икенче форумны үткәргән вакытта беренче куйдык без барыбыз да татар милли киемнәреннән җыенга киләдек. Корылтайга дип атыйк, җыен дип атыйк. Һәм шундый ул бик тәнкыйтьләргә дә безнең эләктек инде без, чөнки фольклор кием килгәннәр, шундый ямьсез дигән сүзләребезен, минем фикер бөтенләй икенче. Кисен кеше, әгәр дә кеше фольклор киеме булса да, нәрсә кисен ул? Әле бит ул белми дә. Килеп төште бер ай эчендә ул нәрсә эшли ала? Менә шуңа күрә фольклор киемнәрен киеп килгәннәр ялтыр-йолтыр шундый. Әгәр дә кеше ул киемне кияргә риза булып киеп килә икән, Казанга, кунакка, эш белән бөтенсен бергә җыйып әйтәм инде. Аның нигезендә уйыткысы бар дигән сүз. Ул аны киешәк. Менә шуңа күрә хәзер менә узган елгы фотосурәтләрне әле иртәнге якта карап утырдык. Пресс үзәк егетләре белән. Гаҗәеп тә матур күлмәкләр хәзер. Гаҗәеп тә матур калфаклар. Менә без 4 ел элек калфак кияргә дип әйтәдек, безгә һәр вакыт әйтәләр. Каян алырга? Ничек тегәргә? Шундый сораулар күбәя. Шул елны инде без сентябрь аенда изүләр һәм калфаклар тегү-чигү буенча 118 кеше җыелып, чит илләрдән, регионнардан мастер-класслар үткәрдек. Өйрәтү дәресләре дип атала. Менә шунда без башта җыелдык, аннан НКЦга барып, зур залда
Шунда өйрәндек, 2 көн эчендә үзебезгә изүләр, калфаклар киеп кайтып киттек. Бөтенебез дә шуны кигән ки фото сурәткә төште. Һәм бездә ничектер уянды. Шундай әйбер, без хәзер шигә беләбез, тегә беләбез, моны кайтып өйрәтәләбез дигән. Шуннан безнең әкренләп китте. Менә быел без инде калфакларның күргәзмәсен оештырып карыйбыз. Һәр төбәк үзендә чиккән, теккән калфакларын алып килә. Алар бик күп хәзер. Сез инде менә күрәсездер, телевидениене караганда да, тегендә дә мастер-класс, монда да мастер-класс, тегесе дә үткәрә, бусы да үткәрә, аш-суныкын да үткәрә, аш-суныкын да үткәреп карадык. Менә быел инде бик кыстылар икенчесен үткәрергә, икенчесен ничек булыр? 150 кеше җыеп тагын үткәрергә дип. Чөнки ул сораулы мәсьәлә инде. Аның буенча да без аш-су буенча да 12 үзебезнең татар халкының бик тә кирәк аш-суларын, ашамлыкларын өйрәтеп җибәрдек. Чәк-чәкнең генә дә без 4 төрен өйрәттек. Без быел йомгаклау эшлибез бишек туйларына. Бишек туйлары ни өчен бишек туе? Менә без бала туу белән бала ана кеше баланы карында йөткән карын чыры дип атала бит. 3 елда 3 айдан 9 айга хәтле беренче 3 айга хәтле безнең карындагы бала эмбрион чыр. 3 айдан соң 9 айга хәтле безнең карын чыры. Аннан соң инде безнең бала туганнан соң китә 40 көне, татардагы 40 көн. Ул табибларның әйтүе буенча ул фәнни 28 көн дип атала. Менә шушта без инде иң беренче башта чыгардык менә шушындый кино. Бу карыннан алып 40 көнгә кадәр балага нәрсәләр бирергә тиешбез? Ничек исем кушарга? Чәчне алырга. Ни өчен чәчне алырга кирәк? Ничәнче көнне чәчне алырга кирәк? Чәчне алгач нишләтергә, үлчәп карарга. Безнең монда күрсәтә бөтен сөйли эшлибез монда. Бу безнең 1 сәгатьлек кино. Һәм кино форматында эшлибез. Аннан бәби алып кайткач, бәби ничек хастаханадан алып чыгалар. Алып кайткач авыл халкы ничек итеп ашарга 40 көннә хәтле аңа ашамлыклар китергә тиеш. Ни өчен ул китерергә тиеш? Кирәкме ул китерү? Ни өчен бала туганда баланың 40-на кадәр 2 кабер авызы ачык торыр ди. Берсе әни өчен булса, берсе бала өчен булыр. Ни хәлдә була ана кеше? Менә шуларның бөтенесен бәйнә-бәйнә без монда аңлатабыз.